Xayrlı gün, hörmətli millətdaşlarыбыз. Очрашу урыны Казан дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Сезнең белән Гөлназ Шәйхи. Бүген бездә кунакта Самар өлкәсенең Похвестнево районы Гали авылыннан килгән ветеран укытучы, Туган тел оешмасы рәис урынбасары, бөтен дөнья татар хатын-кызларының ак калфак җирле бүлеге әгъзасы Кәүсәр Мөхәммәднур кызы Шәйхетдинова. Кәүсәр апа, менә син ветеран укытучы. Син менә 1 елга якын мәктәптә укытмасаң да, ләкин мәктәп белән син аерылмаган. Гел мәктәптә шул Казанда кайныйсың. Шулай дип. Әйе, Аллага шөкер. Укытучы китәлмидер инде ул мәктәптә. Юк, укытучы китәлми мәктәптән. Ничә укучы бу ел менә Гали мәктәбендә белем ала? 212ләр. Менә директорыбыз монда әйтер инде санын. Аллага исәннәрсен безнең бит әле балалар анда бакчасы да бар, 2 группа. Пока менә хәзер инде мәктәбебездән аерым тагын безнең быел балалар бакчасы салына. Аллага шөкер башланды. 15 еллар артыгы сыра бергән идек. Хәзер безнең ниһаять 90 урынлык бик матур бакчасыларга кирештеләр. Аллага шөкер. Менә Гали авылында балалар җитәрлекме шу балалар бакчасына йөрергә? Без уйлыйбыз җитәрлек дип. Менә үзебездәге 2 группа хәзерге вакытта күрше авылның бакчасына йөриләр. Алар бергә кайтсалар, исән булса Аллаһ теләсә, җитәр дип уйлыйбыз. Әле туу да бар. Соңгы вакытларда авылыбыз безнең туу саны буенча 3нче урында тора, район буенча. Ничә кеше яши бүгенге көндә Гали авылында? 2100-дән артык кеше. Әлхәмдүлилләh шөкер 700-дән артык йорт. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Яшьләр дә бар әле. Гали авылы үзенең теге данлыклы җегетләре, кызлары белән дан тота бит инде. Алар нык эшчән халык. Помидор, кыяр үстерү буенча алар өлкәдә беренчедер мәгәен. Әйе, помидор, кыяр, суган, кишер, шигендер үстерү белән өлкәдә беренче. Әлхәмдүлилләh шөкер. Әле дә шушы безнең эшебез дәвам итә. Аны бераз кыйнырак башлады, чөнки дисәгез, хәзер бездә үзебезгә дә пятерочканы салып куйдылар. Шунысы да бар. Менә шуңа күрә инде замана буенча ничек булыр, Аллаһ Тәгалә күрсәтер әле. Но безнең авыл шундый кешеләре аның, алар нәрсә булса да тагын бер уйлап чыгарырлар әле. Инде булса шөгыль табырлар. Әйе, шөгыль табырлар дип уйланам мин. Уйлыймын. Кәүсәр апа, менә балалар татар теле укыйлармы мәктәптә? Мәктәптә 2 сәгать атнасына укыйлар. Сездә кыскартылдымы татар телләре? Кыскартылма, безнең шушы баштан инде ул бер мәлне 3 сәгать бара иде. Хәзер 2 сәгать. Ул сәгать булып калды, факультатив түгел. Бу 1нче класстан 11нче класска хәтле укыйлар иде. 11гә хәтле түгел, 9нчы сыйныфка хәтле укыйлар. Онда 11дә татар. Онда 11дә юк менә. Элек тә укытылмадымы? Элек укытылды. Элек менә шушы йыгы аркасында инде безнең шушының аркасында киметелде. Кәүсәр апа, тәрбия эшләре, анда бит бар за татар балалары, тәрбия эшләре дә кайсы телдә? Тәрбия эшләрдә күп вакыт татар телендә барабыз без әлхәмдүлилләh. Менә бүген әле бездә бу мәдәният йортында ягез әле кызлар дигән конкурс оештырыла. Менә бүген көнне үткәрелгән Аллаһ теләсә. Без бергә эшләргә тырышабыз. Мәдәният, мәдәният бергә эшләргә тырышабыз. Әле инде хәзер без инде монда үзем лаеклы ялда булгачтын мәдрәсәгә дә барамын. Шу анда да оештырырга тырышабыз балалар белән. Менә үткән елны тагын бер мөгаллимебез кайтты мәдрәсәгә. Ул инде дини белем алган үзебезнең Самара шәһәрендә. Анда укыткан, хәзер бездә укыта. Шуңа күрә хатын-кызлар күп килә башлады, балаларны оештыра башладык. Җәйге лагерьда үзем йөрдем аның белән бергә. Һәр көнне балалар белән дини белем генә бирмәдек, тәрбия дә бирдек. Төрле кул эшләрен эшләттек, аш суларының ниләрен өйрәттек балаларга, бергә пешердек. Менә шулай яшәдек. Алда көннәрдә исән булсак, уку елы буенча да менә апрельнең октябрьнең 15-ннән тотынабыз бу эшкә, балаларны бергә эшләргә исәбез. Бүгенге Казанга килүегезнең максаты, сез бер төркем укытучылар Казанга килдегез. Нәрсәне күз алдында тотып килдегез? Нинди максат белән? Менә бу әйберне мин үзем инде күз алдында тоттым. Безнең укытучыларыбыз менә быел 4 кеше югалды дияргә инде. Арабыздан китте. Шушыны уйлана мен әйтәм, барыбыз да исән вакытта Казаныбызны күреп кайтыйк әле дип сәяхәткә өметләнеп килдек инде. Мин аны Камил белән хәзер туган тел оешмасын Камил алып бара безнең. Аның белән киңәштек тә, ул мине әйдә Кәүсәр апа оештырабыз дип егетләргә чыккан, алар тоже укытучыларга барсыннар, рәхәтләнеп биреп кайтсыннар дип килергә булдык. Шуңа күрә без инде хәзер Даниябыз безгә тулыбыз алып бирде билетлар.
rəxətlənib kildik. Менә шулай ялкынланып, рәхәтләнеп, канатланып эшләргә язсын. Худай Амин, Тәгалә я аңа Рабби, сәламәтлек һәм Рабби. узын гомер бирсен. Амин, ya Rabbi. Менә бу очрашулар дәвамлы булсын. Сез дә килегез, без дә барык аралашып яшәргә Әйе, булсын. рәхмәт Гөлназ. Аллаһның рәхмәте яусын. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Мгм. Бүген безнең очрашу урыны Казан тапшыруының кунагы Самар өлкәсе Гали авылыннан килгән милләттәшебез Кәүсәр Мөхәммәд Нур кызы Шәйхетдинова булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенге сезнең белән саубуллашам.